кеш güzel etme. Hayırlı kеш. Sizin bilen Hayırlı tün булып өтті. Hayırlı tün. Концертта 3 сағат ярым барды. Sizin bilen görüşüme bik şatmın. Şu uçrashuvni men endi ko'pdan kutdim. Ham aytamiz boshlab jibiraylik. Birinchi so'rov u sizning konsert sezoni ostonida 16 yil xizmat etasiz. Allohga shukr. Ham bu yilgi sizning programmangiz O'zkash deb atalaymi? Atalay. Shu narsani anglatasiz. Sirlerini ochib jibirasiz. Менә мәсәлән, концертта булган кеше аның төп мәгънәсенә төшенгәндер дип уйлыйсы килә, чөнки без инде аны сер итеп кенә концерт дәврендә биреп барырга тырыштык. Башта башлап җибәрдек инде без. Мәктәп күренеше белән һәрвакыт инде һәрбер тамашачы мәктәп чорын үткән, кемдер укыган, барыбыз да үскәнбез, инде балалар тәрбиялибез. Гомумән әйтәсем килә, бу сер түгел, бу безнең тормышның бер мизгеле. Без һәрвакыт үсәбез. Кеше тормышта башта бала чактан үсә, дөньяны күреп, әти-әни тәрбия биреп, шуңарда үсә, соңрак үзе балалар үстерә. Һаман аннан соң ниндидер зур җирдә эшли башлагач, шуннан соң үсә. Аның һәрвакыт зауыгы үсә, менә тормышны күрүе күләме үсә. Гомумән кеше гомер буе үсә дип әйтәсебез килә инде безнең. Тормышның нинди генә мизгеле булса да, ул һәрвакыт үсә. Бүгенге көндә без дә әле үзебезне менә 16 ел сәхнәдә булсак та, без үзебезне шундый олылар һәм шундый тәҗрибәле кешеләр дип хис итмибез. Без һәрвакыт тамашачы алдына килгән саен ниндидер тәҗрибә алып, без ел саен безнең тамашачы белән бергә үсәбез. Без менә шуны аңлатырга теләгән идек. Һәм инде мин шаярып кына әйтәм, аңладыгызмы соң, мен әйтәм, безнең нишләп Үзкәч дип атала безнең программа дигәч, кемдер аңламаса, мен әйтәм, Үзкәч аңларсың дип әйтәм. Шуңа күрә бу ниндидер юмористик, җырлы, моңлы шундый онлайн концерт дип әйтик инде. Безнең бу яңа формат, шуңа күрә менә шундый шаяру һәм үзебезнең балачакка да кайтып килү, гомумән һәрбер кешенең тормышында иң истә калган кадерле мизгелләрен искә төшерү. Әлбәттә инде концерт җыр белән бара инде. Менә 16 ел хезмәт итеп сез үзегезгә нинди яңа ачышлар кичердегез? Ул минем өчен дөресен әйткәндә көндә ачыш. Чөнки без көндә кайсыдыр төбәккә барабыз. Көндә тамашачылар белән елдан-ел очрашабыз һәм инде беренчедән безнең программаларыбыз да үзгәрә, ел саен яңартабыз. Һәм инде җырлар да үзгәрә, иҗат өстендә кайныйбыз. Өченчедән инде әйтергә кирәк, без инде үзебез күңел белән дә үсәбез. Һәм әйтергә кирәк, быел инде зур безгә дәрәҗәле исемнәр дә бирделәр. Инде менә шул үзгәрешләрдә кичердек һәм без бик шатланып, тамашачыга рәхмәт әйтеп, һәм инде менә шушы хезмәтебезне безнең шулай бәяләгәннәре өчен, шушы залларны тутырып, алкышларга күмеп, безне яратып каршы алып, менә ничә еллар инде шулай безнең иҗатыбызны яратып килгән тамашачыларыбызга рәхмәт әйтеп, менә ел саен без үзгәреш кичерәбез һәм менә үзебез дә үсәбез. Шуның белән. Менә сезнең өчен нәрсә ул бәхет? Бәхет? Бәхет. Минем өчен бәхет ул минем өчен менә күңел тынычлыгы һәм бүгенге булган менә тормышымда нинди шатлыклы мизгелләр бар, ул минем өчен барысы да бәхет. Мин бүген бәхетлемен балаларым белән, бәхетлемен үземнең тормышым белән, бәхетлемен тамашачыларым белән, бәхетлемен мин күргән һәрбер кеше белән мин бәхетлемен. Чөнки минем юлыма Аллага шөкер бик яхшы кешеләр очрыйлар һәрвакыт һәм гомумән мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм дөньяда. Менә сез нәрсә турында хыялланасыз? Бөтен хыялларын сөйләп бетереп булмый бит инде аларны. Бар инде бу Үзкәч, нинди ачышлар? Үзкәчме? Үзкәч дип әйтик инде. Ансын үзкәч күрербез инде, ансын әйтеп булмый, бөтен хыялларын сөйләп бетереп булмый, ләкин бар инде теге алга куйган максатлар, ирешәсе килгән мизгелләр бар инде. Уйлыйсың менә киләсе елда без шулайрак эшләрбез дип, бәлки тагын берәр өлкәдә эшләрбез дип уйлыйбыз бит инде. Шуңа күрә теге әйтеп бетереп булмый, ләкин минем хыялым
тағы да күп еллар, Алла бирсә, әле үзебезнең тулы залларыбызда үземнең тамашачыларыма хезмәт итәргә иң зур хыялым шул. Һәм мин тугры булып, менә шушы тамашачыларымны яратып хезмәт итәргә ризамын. Дәвам иткәндә халык сезне ни өчен ярата? Аннан соң халык әйтә аладыр инде, ни өчен яратканын мин ансын әйтә алмыйм. Гүзәл апа, сезнең җавапларыгызга мин бик зур рәхмәтләрне белдерәм. Һәм Тәтешле халкына берничә теләкләрегезне әйтеп бетерегез әле зинһар өчен. Тәтешле халкы ул бик зауыклы халык, бик тәртипле, итәгатьле, бик күмәк, бик гади, шул ук вакытта менә үзләренең сәнгатьне яратуларын алардан күреп торабыз без тамашасы залында инде. Шуңа күрә теләгем шул, шушы зауыкны югалтмасыннар иде, чын сәнгатькә булган мәхәббәтләрен югалтмасыннар иде. Без инде аңлыйм, менә ничә ел эшләсәк тә, без барыбер үзебезнең менә фундаменталь үзебезнең моңлы әйберләребезне, безнең сәнгатебезне без югалтмаска тиеш. Һәм менә Тәтешле халкы бигрәк тә ул әйберләрне бик яхшы аңлый. Һәм мин рәхмәт әйтәсем килә аларга. Күп еллар менә шушы җырларны чәчми, түкмичә алар тыңлап утырырга ризалар. Һәм шул ук вакытта алар гадиләр, шундый барысына да бәхет телисем килә, саулык телисем килә. Балаларына сөенеп, менә шушы залларга бары тик шатланып кына кайтып китсеннәр. Шатланып килеп, шатланып ләззәт алып, ниндидер илһам көче алып кына кайтып китсеннәр безнең заллардан. Менә шуны гына телим, шушы заллар күп еллар тулы булып, бергә очрашырга насип булсын. Амин. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә. Мин гел мотивны бит. Булай итеп бетерәбез. Şal şel